Ан Джарир ибн Габдиллах. Джарир ибн Габдиллах хәбәр итә. Ани Наби саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ма мин зи рахим яти рахимаку фа ясалуху фадлан а'таху Аллаху ияху фаябхалу алейхи". Әгәр берәр кеше янына аның туганы килеп, аннан берәр нәрсә сорый икән, ягъни һәм ул кешенең бу ул сораган нәрсәне бирергә мөмкинчелеге бар икән, илля ухриҗа лаху яумал кыямати мин җәһәннәмә хайятун юкалу лаха шуҗагун яталаммазу фаютавваку бих. Ягъни берәр кеше янына туганы килеп, аннан анда булган нәрсәне сорый икән, ягъни Аллаһ аңа нигъмәтләр биргән аның туганы. Һәм туганы килеп аннан шушы нәрсәне сорый икән, һәм аның аңа шушы нәрсәне биргә мөмкинчелеге бар, ягъни ул аның артык, артык, ягъни үзеннән соң артык калган. Һәм шуны бирмәсә, туганына бирмәсә, кыямәт көнендә бу кеше янына елан чыгачак. Җәһәннәмнән җылан чыгачак һәм аның исемен Шуҗаг дип әйтәләр. Һәм аның э, бу җыланның теле бар. Һәм шушы елан бу кешене үзе белән чолгап алачак. Шушы елан бу кешене үзе белән чолгап алачак. Бик куркыныч хәдис.